Эфирдә Татарстан яңалыклары хәзер матбугат күзәтүенә тукталырбыз. Аның белән сезне журналист Миңназым Сәфәров таныштыра. Хайырлы көн, мөхтәрәм җәмәгать. Тапшыруыбызны Токиодагы Олимпиада уеннарына биреп торганнан соң, ниһаять эшебезне дәвам итәбез. Гадәттәгечә татар матбугатындагы игътибарны җәлеп итә торган язмаларга күз салып китик. Хәвефле җәй ни хикмәт августта тынычлана алмады. Әле тегендә, әле монда давыл чыгып кешеләргә зыян сала тора. Табигый зыянга безнең ваемсызлыгыбыз аркасында килеп чыга торган хәвеф-хәтерләр дә өстәлә. Шундый бер очрак турында Шәһри Казан газетасы да язма чыгарган. Яшел Үзән районындагы Әйшә авылында крестьян фермер хуҗалыгындагы 13 бозауны сукбай этләр бутарлаган. Урам этләрен юкка чыгарга ярамый, аларны тоткан чыракта да үрҗемәслек итеп, колакларына чип тагып, яңадан чыгарып җибәрү яки приютларга урнаштыру уйнау без көткән нәтиҗәне бирмәде дип ачынып яза газета журналисты. Әле кайчан гына шул ук Яшел Үзән районындагы Осиново бистәсендә этләр мәктәп укучысына ташланган иде. Төрле дәрәҗәдәге дәүләт оешмаларының һәм түрәләрнең битарафлыгы аркасында сукбай этләр кыт чыкмалы куркыныч көчкә әверелеп бара. Белгечләр мондый хәлне җәмгыятебездәге кешеләргә карата булган мөнәсәбәтнең ахыр чиктән начар булуы белән аңлата. Ахыр хәерле булсын. Этләр димәктән, бу араларда капкагыздан кулына кагаз, каләм тоткан кеше кергәнне күрсәгез, курыкмагыз. Булар сезнең алмагачларыгызны, карлыган яки башка җиләк-җимеш куакларына түгел, кош-кортларыгызның, хайваннарыгызның исәбен алырга килүчеләр. Дөрес, алар бу исәп-хисапны сезнең сүзегездән чыгып кына ясарга тиешләр. Татарстан эшләр үзенең укучылары менә шундый яңалык белән таныштырган. Авыл бетә дип чаң суккан бер заманда каланың күңел кайтарлык гамәлләреннән туйган шарасызлык тан тәртәне яңадан шул авылга бурычларда күренә башлады. Барнауылдагы шәп йортларын ташлап Апас районына кайтып икылган бер бик күркәм гаилә турында яза Татарстан эшләр газетасы. Иншалла, мондый гаиләләр күбрәк булса иде. Кешелекнең буыннан буынга үзәгенә үткән афәтләрнең берсе ул эчкечелек. Ватан Татарстан газетасы да әлеге проблеманы үзенең беренче битенә чыгарып биргән. Баксаң, әлеге афәт коронавирус чорында тагын да артыграк баш калкыта башлаган икән. Вирусны спиртлы эчемлек белән җиңәм дип, алданучылар афәтнең тагын да кәттәрәгенә тап булганнарын үзләре дә сизми кала дип раслый белгечләр. Газета журналисты исә төрле яктан килеп, баш ташлап эшенә ничек айындырырга дигән сорауга җавап эзләгән. Һаман сайын проблемалар турында гына сөйләшергә димәгән дип инде Ватан Татарстан газетасы Токио Олимпиадасыннан алтын медаль алып кайткан Казан кызы Марта Марсианова белән әңгәмә үткәргән. Аягына урттырып та рапира турнирында иптәшләр белән алтын медаль яулаган кызның уңышы Татарстанга дан китереп кенә калмыйча, Казанда фехтование буенча Олимпия резервы Республика спорт мәктәбе төзелешенә тиздәнештә бирде. Төзелешкә акчаның яртысын бай эшмәкәр Алишер Усманов үзе бирергә булган. Тормыштан бер дә зарланмыйча, гел җыгып кенә яшәргә насыйп булсын иде дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булашам. Исәнлектә күрешик.